sahnede Orşa'dan Kozan Arda Kamayan komandası. Nişi günü Kozan Arda. Bu çünkü sizin ortağınızdan gül jıyыстырып тұрға керек mi? Tutarın Cina, sen aşağı söyleysen. Kozan Arda deyip bitinde, bütün kişilere мәгълүм, büyük tuğayımız şulay deyip yazа өзінің hikayelerinde, şiirlerinde. Bizге bitinde mene Orşa тамашашысын, білесің mi? Шоққаттырға, яқшы яқтан күшетірге керек. Біз қатыресің mi Kozanға шығып, барып шығыш жасадық? Что Kozanға бардың еме? Что Оршаға қойттың? Kozan шул Орша bitinde о. Тоқтайын Ильяс, чекенде Kozan Орша боласындай. Міне өзің ойлап қара. Kozan'da Қырлай бар. Һәм инде икенчедән Kozan'da Оршалылар өчен, Орша автомобильчеләр өчен O белән билгеләнгән полоса бар. Ну, үшіншіден біздің ғұрурлығымыз Орша зираты. Сен пулды җитте дейм. Нәрсә сөйләсең? Әйдә менә Орша сәхнәсенә чыккач үзебезне яхшы яктан тамашачыны яхшылап күлдерик инде. Нәрсәләр бар безнең бүген? Мәзәкләр бар бездә. Бізде бит жырлар бар. Кука пистолеты веп атам, БМВ-да встречкадан шабамыз, төнге клубларны яратам, полиция тотса шалтатам, депутат баласы Җитте. Юк сен нормальный гына кеше яшап торасың. Моннан да җүнсезрәк җыр таба алмадың әле ул? Мин таптым авыл тормышына багышына. Бакча артындагы талда туйдырды бер кызыл кыш, сайрый йылдап тишегеннән еллайларына җәйынгып. Әйдә сандугач тагын бер сайрап кара. Стоп! Сез нәрсә монда икәүләшеп? Кеше көлдереп, җүнсезрәк җыр тәкъдим итәргә кирәк кешегә. Әйдә тәкъдим итәбез. Язгы призывка багышлана. Военкоматка килдек, Мидас моторыны үттек, барысын да алдылар. Нигә сезне алмыйлар? Бер-беребезне яратабыз. Җитте! Моннан соң бүтән җырлыйм дип авызыгызны да ачмагыз. Җырлый беләм дип җырлыйсыгыз да юк һәм сәхнәгә бүтән чыкмагыз да. Алло, Ленар Яшин? Тағы бір қабатлагыз әлі. Чынар! Булды. Иптәшләр. Булай булмый. Әйдәгез әле мәзәкләргә күчик. Киттек! Татарларда да менә мондый хәл була. Минем исемем Мансур, мин узган атнаны колхоздан эш капшык фураж укладым. Минем исемем Шаукат. Мин самогон куып сатырга яратам. Минем исемем Әлфия. Мин ай сайын бухгалтериядан 720 сум акча урлыйм. Кияү ягы белән без танышып киттек, хәзер кәләш ягына күчик. Бары тик чын татар егетләре генә матур итеп татарча бии белергә тиеш. Бары тик чын татар егетләре генә билләрне бөгеп көрәшә белергә тиеш. Бары тик чын татар егетләре генә үз куллары белән егып корбан чала белергә тиеш. Һәм инде бары тик татар егетләре генә кызлар белән никахтан соң гына йөрергә тиеш. Егетләр, мунча әзер, мин керә торам. Әле ярый без керәшеннәр име? Өйдә киттек. Һәркемнең дә менә шундый ситуациядә булганы бардыр. Димәк, кафеда кайнар чәй кулына ала һәм инде аны үзенең өстәле янына алып бара.
Ара бүтін. Абый, пирожки егіз қалған. Орша түнгі сағат 12. Ей, Трич! Туқталы! Түнгі сахар сенің үшін ең қорқыны жерлік. Синесен үшін бізден что ли, Сенің физик күші яңа туған сабыйнықыннан да түбәнірек. Қоя! Нәрсе яшырдағанна? Көрсаталы! Сенің инде яшау мәгънәсе юғалды. Әйдә китер мұнда, нәрсе о? Біз проблеманың шешілішін таптық. Орша кирпичі! Біздің кирпичлер белән таш стенаны һәм урамдағы авторитетны да күтәреп була. Абый, сдачагыз қалған. Бір егет мәктәптән бирле тибеп кайткан ташы белән саубуллашып маташа. Бу қарама инде миңа алайтын. Аңла, мин сине үзем белән ала алмыйм. Мине өйдәгеләр аңламаячак бит. Теге юлы консерва банкасына алып кайткачта күпме тавыш чыкты иде. Эй, сәнә! Хатыны иренә машинасын парковкага куярга ярдәм итә. Әйдә, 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 әйдә. Әйдә, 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 әйдә.